Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Зоопарк калырмы, әллә ябылырмы? Тулпар ат спорт комплексы язмышы хәл ителә. Юл кагыйдәләрен кечкенәдән үк өйрәтәләр. Шәһәрдә яңа проект старт алды. Татарстанда яшәүче тагын 26 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда коронавирус белән авыручылар теркәлмәде. Бу соңгы тәүлек мәгълүматларын республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 1 октябрьгә Татарстан буенча барлыгы 7256 авыру очрагы теркәлде. Аларның 6113 терелгән. Татарстан мәгариф һәм фән министры итеп Илсур Хадиуллин билгеләнде. Указга республика президенты Рөстәм Миңнеханов кул куйды. Илсур Хадиуллин 1964 елның 18 октябрендә Казанда туган. Казан дәүләт педагогия институтын тәмамлаган. Мәгариф һәм фән министрлыгы өлкәсендә ул 1997 елдан бирле эшли. Мәгарифне үстерү институтында 4 ел ректор вазифасын башкара, 10 ел Казан мәгариф идарәсе башлыгы, 2017 елга кадәр Татарстан мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары була. Шаулы зоопаркына хайваннар белән хушлашу кичектерелде. Тулпар ат спорт мәктәбе хезмәткәрләре аларны җибәрергә инде әзер иде. Бәхеткә, шәһәребездә калдыру мөмкинлеге туды. Зоопарк җитәкчелеге белән безнең иҗат төркеме очрашты. Хайваннар торышына һәм аларны тиешенчә карамауга кайбер шәһәрдәшләр зарланганнан соң зоопаркта озак кына тикшерүләр барды. Җитәкчелекнең документация эшендә һәм терлекләрне ветеринар күзәтчелек белән тәэмин итү өлкәсендә күп хукук бозу очраклары ачыкланды. Нәтиҗәдә Татарстан биоресурслар дәүләт комитеты хайваннарны башка зоопаркка урнаштыруын таләп итте. Хайваннарны үзегез күрдегез. Монда ябык хайваннар юк. Һәммәсе симез. Ашауларны һәр вакытта бар аларның. Әгәр дә хайваннарны без җәберләсәк, алар куркырлар, сикерләр, нәрсәләрдә эшләрне белмәсләр иде. Алар үзләрен спокойно тотылар. Зоопаркны ябу турындагы хәбәр Тулпар җитәкчелеген генә түгел, шәһәр халкының да кайфын кырды. Первый раз в этом зоопарке. Нам очень нравится, дети с удовольствием наблюдают. Я считаю, что можно немножко просто получше условия создать. Но для бесплатного зоопарка, мне кажется, это нормальный зоопарк. Детям нравится, это самое главное. И вообще, что у нас в городе такое есть. Это очень здорово. Бүреләр белән боланнарны аучылык җирлегенә җибәрергә тиешләр иде. Гаугалы эшкә шәһәр хакимияте алынды. Хайваннар белән хушлашу кичектерелде. Вакытча китмиләр, монда калалар. Моны инде һәммәсендә инде нукта куячак шәһәр башлыклары. Мэр города Наиль Магдеев поручил принять меры, чтобы все необходимые требования для размещения животных в комфортных условиях были соблюдены, в том числе разработать проект, согласно которому животные, находящиеся на территории конно-спортивной школы Тулпар, остались бы в набережных Челнах. Зоопарк ябылачак әллә юкмы мәсьәлә әлегә ачык кала. Шунысы мәгълүм, ат спорт мәктәбе җитәкчелеге үз тәрбияләнүчеләре өчен көрәшергә әзер. Чөнки биредә хайваннар монда килүчеләр өчен экспонатлар гына түгел, аларның барысын да кайчандыр коткарганнар, сыйндырганнар, дәвалаганнар. Ә иң мөһиме, аларны яраталар. Елена Кириллова, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Муниципаль мәдәният һәм ял паркы суд карары нигезендә 100 мең сум күләмендә штрафка тартылды. Исегезгә төшерәбез, 18 июль көнне аттракцион эшләгән вакытта хәрәкәт составының декоратив элементы өзелә. Читкә очып китеп, ул кешеләр гомеренә һәм сәламәтлегенә куркыныч тудыра. Аттракционда бу вакытта балалар да була. Прокуратура тикшерү үткәрә. Парк хезмәткәрләре аттракционнарны вакытында тикшермәгән дигән нәтиҗәгә чыгара. Хәзерге вакытта 238 мадданың беренче өлеше буенча җинаять эше кузгатылды. 30 сентября 2020 года по результатам рассмотрения данного административного производства Татарстан Татарстан было принято решение о признании виновным в совершении указанного правонарушения юридического лица МОП «Паркультуры», по результатам которого в отношении юридического лица было наложено штраф в размере 100 000 рублей.
Әгер сезне берәрнинди проблема борчыса ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Олимпийский спорт комплексы һәм орган залы янындагы куркыныч урынны яптылар. Исегезгә төшерәбез, бу атнада без сезгә ташландык мунча комплексы турында сөйләгән идек. Объект кыймасыз һәм ачык иде. Безнең иҗат төркеме ташландык урынга чыгып, бинаның начар хәлдә булуына инанды. Ташландык корылмас сугбайлар өчен яшәү урыны үрелгән иде. Әлеге объект өчен кем җаваплы булуын ачыклау максаты белән без шәһәр администрациясенә мөрәҗәгать иттек һәм рәсми рәвештә җавап алдык. Данный земельный участок, расположенный в районе спортивной школы «Олимпийский», предоставлен в аренду. Администрация Автозаводского района связалась с собственниками помещения, и ими были предприняты меры по ограничению доступа. Балалар юл кагыйдәләрен өйрәнә, ата-аналары хәтерендә яңарта. Чаллыда иминлек юлы исеме астында яңа проект старт алды. Аның кысаларында шәһәр юлларында куркынычсыз тәртип күнекмәләренә төшендерәчәкләр. Өйрәнү мәйданчыклары итеп 51, 62 һәм 113 балалар бакчалары сайлап алынды. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Один водитель остановился, второй продолжает движение. Шигырьләр, җырлар һәм төрле театраль чаралар булар барысы да юл хәрәкәте куркынычсызлыгына багышлана. Мөһим кагыйдәләрне биредә балалар яследән үк өйрәнә. Biz балалар бакчасында юлда йөрү кагыйдәләрен өйрәнәбез. Мин күп кагыйдәләр беләм. Мәсәлән, светофорның яшел төсенә чыгарга кирәк. Без бүген юл йөрү кагыйдәләрен ныгыттык, шәһәр төзедек. Юлларында дөрес итеп йөрдек. Юл кагыйдәләрен өйрәтү чаралары ел дәвамында бара. Шунысы мөһим, биредә балалар белән бергә әти-әниләр дә катнаша. Әлеге проектның максаты балаларны кичкенәдән үк юлда үз-үзләрен дөрес тотарга өйрәтү ди тәрбияче Әлфия Зайнуллина. Уеннар оештырырга, кичкенә балалар белән бигрәк тә аларга бик кызык уен итеп оештырырга. Чөнки алар бик кызыксынып уйныйлар, кызыксынып тыңлыйлар. Барлык мәгълүматны инде. Балалар һәм аларның әти-әниләре белән очрашуга ЮХИДИ хезмәткәрләре дә килде. Алар балаларга юлларда гадәттән тыш хәлләр килеп чыккан очракта үзеңне ничек тотарга кирәклеге турында сөйләделәр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Күңел радиосы тыңлаучылары өчен чираттагы сюрприз әзерләде. Җыр моңга, тамашага, сәхнәгә һәм концертлар залына сусаганнар өчен күңел дусларын җыя. Шәһәрдәшләрнең татар эстрадасы йолдызлары чыгышы, бүләкләр һәм яхшы кәеф көтә. Коронавирус пандемиясына карамастан күңел радиосы алып баручылары төшенкелеккә бирелми. Радио тыңлаучылары өчен алар берничә тапкыр онлайн режимда концертлар уздырды. Әмма хәзер чикләүләр йомшару сәбәпле алар офлайн рәвештә дә концерт оештырырга булды. Biz шундай сагындык, ниһаять инде без менә шушы пандемиядан соң беренче тапкыр үзебезнең яраткан тамашачыларыбыз белән очрашабыз. Һәм бик матур җылы концерт булачак. Музыкаль кичәдә шәһәрдәшләрне үз чыгышлары белән татар эстрадасы йолдызлары да сөендерәчәк. Исемлектә Фәрит Низамиев, Зарина Хасаншина, Вадим Захаров, Ромил Хәмәрмилә Хайретдиновлар, Ромил Галимҗанов, Эльмира Сулейманова, Рафис Калимуллин. Әзерлек бик каты бара безнең дуслар, менә игътибар итсәгез, менә безнең сценарий инде сызылып, тармакланып, таушалып бетте. Һәр ярты сәгать саен безнең сценарий алмашына һәм шуңа күрә дуслар бик каты әзерләнәбез һәм бу әзерлек бары тик сезнең өчен. Күңел дусларын җыя дип исемләнгән кичә 2 октябрь кичке сәгать 7-дә Сарас Садыйковның концертлар залында узачак. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru.